Илнар Флүс улы Гиндуллин 1979 елның 18 маенда Актаныш районы 80 нче һөнәр училищесында һөнәр үзләштерә. Кече сержант. Илнар Флүс улы үзен аямыйча хезмәт итә. Хөрмәтле райондашлар, хөрмәтле Фәйзә апа. Кыргыз җирләребезнең тагын капкаларыбызны килеп басты. Илнар безнең чын батыр егетебез. Чын герой. Чөнки ул вакытында Чечняда яу кырларында хезмәт иткән. Өлешчә мобилизация башланганнан соң үзе теләп илебезне сакларга дип, нацизмга каршы көрәшкә Украинага барган иде. Отделение командиры. Зур дәрәҗә, зур героизм. Егетләребезне беркайчан да онытмагыз, райондашлар. Аларга һәрдаим ярдәм итеп килегез. 16 ноябрь көнне без гуманитар ярдәм җибәрәбез тагын бер тапкыр егетләребезгә. Һәрберегез дә үзегезнең өлешегезне кертергә тырышыгыз, пожалуйста. Егетләребез озакламый җиңү белән кайтырлар алар. Йөзләренә ачык йөз белән карарга кирәк. Алар кайтып кергәндә, егетләр, сезнең җиңүдә безнең дә өлеш бар дип әйтерлек горурлык булсын. Аларның батырлыгын беркайчан онытмагыз, семьяларын беркайчан да онытмагыз. Сугыш кырында һәлак булган җегетләрне барысын да искә алып, бер минутлык тынлык игълан итәбез. Әти, без сине көткән идек. Син исән-сау, исән-имин, сау-сәламәт кенә кайтырсың дип, диеп уйлаган идек. Но хәзерге менә без белгән хәзерге новостьны сиңа әйбер Бер ничек әйтергә инде, тынычлап кына җокла, җир мамык кебек җир булсын сиңа, әти. Без сине көттек һәм без сине яратабыз. Без сине беркайчан да онытмыйбыз. Илнар минем беренче укучым. Тәртипле. Гөлүсә апа ул сыңар канаты белән баласын да тәрбияләп, акыллы, тырыш балалар булдылар. Олы тормыш юлына бастырды. Илнар мөмкин. Караңгы гүрләрең якты булсын, авыр туфракларың җиңел булсын. Туганнарына, авылдашларга хәер-фатихаңны куеп кит. Без сине мәңге онытмабыз, бәбкәчем. Урының җәннәттә булсын. Шушы өйдә бергә уйнап үстек. Гел бергә булдык. Бер дә ышанасы килми бу кайгыга. Бердәм булдык. Кайтыр дип көттек. Бездә дә Илнур абый бергә булдык, бергә яшәдек. Гел якын иттең безне. Без дә сине бик якын итәбез, Илнур абый. Без сине сагыначакбыз, яратабыз. Урының җәннәттә булсын, тыныч йокла. Инде. Илнар, әллә китмәйсеңме соң? Балалар да бар бит, дидем. Тансайт абыйсы да шулай диде инде. Юк, Нурания апа, мине бит анда иптәшләрем көтә. Мин берничек тә бармаенча кала алмаймын. Мин аларга обещать итеп кайттым, диде. Их, мин әйтәм, балалар бар бит, дидем. Илнар, син үзең дә бит, мин әйтәм, әти, әтиеңнән бик бәләкәй килеш калдың, дип әйттем. Их, Нурания апа, без барыбер җиңеп кайтачакбыз, кайтабыз, диде. Балалар хисабына кайтабыз, диде. Илнар, гүрләрең якты, яткан җирләрең йомшак булсын. Әниемне саклар, балаларымны карармын. Бәхилләреңне калдырып кит. Мәңге онытмам мин сине, апай. Отпускага кайткан вакытында шулай дип китте инде. Алла бирсә, Зөлфирә белән икесенең шундый планнары бар иде инде. Бөтен туганнар бергәләп бер җыелабыз әле дигән иде. Илнур бит Илнар бит инде ул шундый җор телле, актив, шундый ни кеше иде инде, шат күңелле кеше иде. Менә бүгенгесе көндә Илнар үзе юк, ә туганнар барысы да монда. Илнар безне берләштерде. Биллаһи минәш-шәйтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Я Раббым, Алла үзенең рәхмәтләреннән мәнт итеп, Коръән аятлары укыдык. Хасил булган әҗер савапларны әүвәл барча әләмнәргә рәхмәт буларак җибәрелгән сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд. Бүген бөтен район халкы сезнең кайгыгызны уртаклаша. Мирза апа, сезгә бик зур рәхмәт әйтәбез, шушындый илебезгә батыр ул үстергәнегез өчен.